Рустам Нургалиевичның мәкаләсе сәясәткә багышланган, әлбәттә, идеологиягә багышланган. Сәясәт өлкәсендә ике кырлы максатлар булырга мөмкин. Берсе икътисад өчен мөмкинлекләр тудырырга, чөнки бюджетны тутырырга кирәк нәрсә белән булса да. Шуның өчен эшмәкәрлек, ширкәтләргә, җәмгыятьләргә уңай шартлар тудырырга кирәк. Икенче яктан караганда, безнең кешеләрдә, күп кенә санлы кешеләрдә, тормыш шартлары җиңелдән түгел. Алар мохтаҗлык шартларында яшиләр. Менә шушы ике кыр арасында бер ниндидер төп урта максатлар, урта фикер йөртү, ул бик читрекле, бик каршылыклы, бик кыен мәсьәлә. Шуңа карамастан, мәкаләдә күрсәтелгән юнәлешләр бу ике кырны да истә тоталар.